Яхшы отаның хакы 100 яхшы ұстазның хакыннан да ылырак. 5 июнь көнне безнең өчен бик тә кадерле булган кешебез, әтиебез Галиев Фәһим Фатхулла улының туган көне булып узды. Кешеләргә ихтирам белән карарга һәм тормышта үз урыныбызны табарга өйрәткәне, һәм өйрәтеп кенә түгел, үзе дә нәкъ шулай яшәгәне өчен без аны зур рәхмәтле. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты илгә итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык кешебез. Сине туган көнең белән кайнар котлыйбыз. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек күрнәге күрсәтеп яшисең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әти, син улыбыз инсафка да ягымлы бабай, өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Әниебез янәшәсендә туганнарыңның, кодагыеңның кадерен, хөрмәтен тоеп, саулыкта, муллыкта озын гомер кичерергә язсын. Шулай ук июньнең 6-сы да күңелләребезгә нур өсти торган көн, сеңлебез Фәзиләнең туган көне. Ямьле җәйгә тагын бер ям истәп, син килгәнсең якты дөньяга, җәйләр сиңа матурлык та биргән, ягымлы син ахры шуңа да. Тормыш юлың сикәлтәсез булсын, саулыгың булсын кырыштан. Гомер буе гел шатланып яшә, ләззәт алып шушы тормыштан. Бәхтеңнең якты бизәкләре күңелеңә инҗе мәрҗән булып ятсын. Бар хыялларыңда тормышка ашсын. Туган көннәрегез котлы булсын дигән теләктә улың һәм абыең Фәдис гаиләсе. Kişi jir yüzünde birinçisi benim eniyim. Bar kanatım bulup ikinçisi yenişemde benim etiyim. Etiyime bulgan hürmetlisin, ömür boylarına saklarımın. Mima bulgan yaktı ümidini, şah eli baksın aklarımın. Turmuş yoluna bastırdım, kengəşlərim berib görsətib. Öz urnumunu qırmışda tabarğa, üstürdün sil meni öyrətdin. Ətiyimə bulğan hürmətlisin, ömür boylarına saklarımın. Mima bulğan yaktı ümidini, şah əli baksın aklarımın. Hürmetlisin, ömür boylarında saklarımın. Mima bulgan yaktı ümidini, şah eli baksın aklarımın. Mima bulgan yaktı ümidini, şah eli baksın aklarımın. Şah eli baksın aklarımın. Bir şişmenin suların biz içtik, bir almanı böledik ikige. Sakladın da yakladın da meni, söz dilirmiş it yat kişiге. Singilge